Соңгы елларда республикабызда якташлык җәмгыятьләре эшчәнлегендә зур җанлану сизелә. Туган якларына хезмәт итүне максат итеп куйган бу оешмаларның районнар тормышында актив катнашуы зур нәтиҗәләргә китерә. Алдагы видео язмабыз Әлки районы якташлыгы турында булыр. Китапка хәйрия акцияләренә катнашкан якташларның исем фамилияләре язылды. Үтеп киткән ел авыр булуына да карамастан, әлкилеләр өчен бик истәлекле булды. Төрле төбәкләргә сибелеп көн күрсәләр дә, туган яклары белән горурланып, аны сагынып, кеше ватаннары өчен жан атып яшәүче ул кызлары тагын бер тапкыр очрашып, сөйләшергә уйладылар. Якташлар җәмгыяте бик шундый эффектив рәвештә эшли дип әйтәсем килә. Якташларыбыз бик актив, бик тырышалар. Монда инде безнең якташлар җәмгыятендә төрле юнәлештә эш алып барыла. Монда иҗади юнәлештә бар, зыялылар белән дә очрашабыз, балалар белән эш итәбез, районга кайтабыз. Аннары волонтерлык эшебездә, волонтерлык эшендә алып барабыз. Күп эшебез бар, күп юнәлеш алып барыла. Менә бүген инде бездә бик матур бәйрәм. Әлки районы якташлык җәмгыятенә 1993 елда ук нигез салынган. Рәсми төстә Әлки районы якташлыгы төбәк иҗтимагый оешмасы 2011 елда төзелә. Аның уставы, рәсми символикасы раслана, берләшмәнең беренче съезды резолюциясе кабул ителә. Районнан чыккан якташлар турында мәгълүмат базасы булдырыла. Әйе, ул бик озак еллар мондай түбән дәрәҗәдә генә булган иде. Хәзер ул безнең Алсу Рөстәмовыбыз бар. Аның хәтле кеше, юк, мин аның исемен атап әйтәм, чөнки ул шуның хәтле гомер булмаганны бөтен якташларны җыеп, үзебезнең шушы якта икәнлегебезне горурлык хисен уятып, без һәрвакыт җыелып күрешеп, хәзер рәхәтләнеп яшибез. Дөньялар тыныч имин булсын да, менә шулай үзеңнең районың белән горурланып яшәргә насыйп итсен. Кая гына барсаң да, үз авылың, үз районың үзенә якын. Безнең шушы якташлар җәмгыяте бик матур гына эшләп килә. Аллаһка шөкер, шулай үзебезнең әлкибезне мактап, зур мәйданнарга чыгарып, бу моңнар, бу бәйрәмнәр булсын, Аллаһка шөкер, булып торсын. Бер күрешү үзе бер гомер диләр бит. Менә шуңа күрә менә шу бер күрешүне бигрәк сагынып торабыз. Менә без исән сау, без бергә, без кулны-кулга тотынышкан, Аллаһка шөкер дип, менә шундый бер рәхәтләнеп аласы килә, менә шундый бәйрәм кәефе, менә шундый. Әлкилеләр милли традицияләрне, йолаларны һәм фольклорны торгызу һәм саклау, буыннар арасындагы бәйләнешләрне ныгыту буенча да зур эш башкаралар. Нәби Дәүлинең бюсты гимназияның каршысында куелды. Ул мәңге булмас иде. Менә якташлар булышты, Алсу Рөстәмовна булышты, аның бюсты 110 еллыгына ачылды 7 майда. Әлбәттә, бүгенге чарага без бик сагынып, бик теләп килдек. Чөнки без милли үзәк белән, кооператив институтының милли үзәге белән бик тыгыз элемтәдә торабыз һәм алар белән бергә эшлибез. Балаларга тәрбия бирүдә бу үзәкнең өлеше бик зур. Шушындый зур эшләр белән бер рәттән без туганбыз Әлкидә дип исемләнгән шигъри җыентыкның басылып чыгуы да бәйрәмгә тагын да ям өстәде. Әлеге басмада 28 авторның иҗат җимешләре тупланган. Көннәр уза, сәгатьләрен санап, ярсу атта ишаба еллары, тормыш давыллары аямыйча, тирән сузды маңбайыма сырларны. Монда төрле-төрләрдә язылган шигырьләр бар. Шуңа күрә без безнең Әлки районы якташларының талантларын җыеп барабыз, барлап барабыз һәм шушы җәмгыятебездә шундый эш алып барабыз. Яшь буыннар да белсеннәр безнең өлкән буындагы якташларның сәләтләрен һәм аларда өйрәнсеннәр, килсеннәр. Әйтеп үтәргә кирәк, соңгы елларда Татарстан муниципаль берәмлекләре ассоциациясе
традициясы каршындагы якташлык җәмгыятьләренең координация советы төзелде. Республиканың иң яхшы якташлык җәмгыятьләрен ачыклау буенча конкурслар оештыруда традицияга әйләнеп килә. Bizim республика күләмендә конкурс узып бара, якташлар җәмгыяте конкурсы. Монда төрле якташлар җәмгыяте катнаша һәм безнең Әлки районы якташлар җәмгыяте икенче ел инде икенче урын алып бара. Менә без бик өметләнәбез. 21нче елда беренче урын алырбыз дип шуңа күрә бик тырышабыз. Үзебезне күрсәтергә, үзебезнең халкыбызга файдалы булуыбызны күрсәтергә омтылабыз да, ашкынабыз да һәм инде файдасы булсын дип тырышабыз. Фәннур Хәсәнов, Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.